Бу атнада Казанның Гаврилов урамындагы федераль миграция хезмәте идарәсендәге чират турында социаль шелтәрдә мәгълүмат чыкты. Шәршәмбе төп бинага 400 кеше җыела. Но если вовремя не зайдешь, то как бы очередь скидывается. Безне бүген урамнан ук Фәрит Бибулатов каршы алды. Ул миграция үзәгенә 3нче көн килә. Татарстанда яшәү өчен рөхсәт кәгазе алу өчен. Подходишь к этому терминалу. Еш кына терминалга киләсең, анда талон юк. Җитәкче бүлмәсенә керәм дисәң, анда да чират. Смотри фамилию, что правильно набирала. Кыргызстаннан килгән Маргарита Байминдеева да Татарстанда яшәү өчен рөхсәт документын ясатмакчы. Кулда кирәкле кәгазь булмагач, улында кала алмый. Мы сегодня пришли с 6 утра. Иртәнге 6-дан басып торабыз. Әле алайда чират буенча без 9-нчы гына. Бүген безгә миграция үзәгендә аңлатуларынча рөхсәт кәгазен һәр 3 ел саен озынайталар. Әлеге документ чит ил гражданнарына Россиядә вакытлыча яшәү хокукы бирә. Моның өчен рус телен белергә, ВИЧ белән авырмаска һәм дәүләт пошлинасын түләргә кирәк. Әгәр буларның берсе генә үтәлмәсә дә, яңадан рөхсәтне 1 елдан соң гына алып була. Татарстанда 500 квота бирелә. Идет планомерное сокращение. Хәзер вакытлыча яшәргә рөхсәт бирүче квоталарның санын киметәләр. Бу чит ил кешеләренә гражданлыкны тизрәк бирү өчен эшләнә. Хәзер миграция үзәкләренә җыелуның мәгънәсе юк. Исегезгә төшерәбез, Владимир Путин чит ил гражданнарына безнең илдә калу вакытын озынайткан иде. Бу карар пандемия чорында кабул ителә. Ул июньгә кадәр гамәлдә. Руслан Хусайдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.